Әлгі китапның беренче басмасы өлкә татар автономиясе активистлары тырышлыгы белән 4 елга якын әзерләнде. Аның материалларын җыюда, фотоларын туплады, авыллардагы мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләре аеруча зур хезмәт куйды. Барлык язмаларны берләштереп, материаллар эшкәртүне автономия каршында эшләүче төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы алып барды. Безнең тарихны чуашлар язмый, урыслар кирәксенмәй. Үзебез язмасак, кемгә дә кирәкмәй. Бу китапта быел ахыргысында бер ялгыларым без яхшына утырдык. Бер 60 яңа фамилия. Беренче тираж ахыргы китапка хәтле бездә юк китап хәзер беренче чыккан. Алар халыкта, илдә, библиотекаларда таралды. Татарстан мәдәният министрлыгы грантына чыгарылган Сембер Ульяновск татарлары энциклопедиясендә төбәкнең һәр татар авылы, андагы мәчетләр, танылган шәхесләр турында берничә йөз язма һәм мәгълүмат урын алган. Китапка кергән тарихи мәгълүмат башлыча өлкәнең Өмет газетасында чыккан язмаларга нигезләнеп язылган. Ул безнең бик тә кыйммәтле китап. Анда безнең тарихыбыз кергән, халкыбызның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, данлыклы кешеләре, югары дәрәҗәләргә ирешеп, төрле төбәкләрдә яшәүче якташларыбызның биографияләре монда кертелгән. Бу безнең киләчәк буынга тапшырып калдыра торган бик тә кыйммәтле, бик тә кирәкле хәзинә. Энциклопедиядәге язмаларның борынгы Сембер шәһәренә кагылган өлеше тарих фәннәре кандидаты Рәмзия Вилданова хезмәтләренә нигезләнеп эшләнә. Ул үзенең 18-19 гасырда Сембер татарлары китабы өстендә 3 елга якын хезмәт итә. Шуңа күрә иске Сембернең һәр урамы тыкрагына түгел, һәр йорты диярлек аның өчен тарих чыганага. Узган ел азагында исә Рәмзия ханым 1917-27 елларда Сембер шәһәрендә һәм губернасында шул чорда андагы милли тормышка, татарларга багышланган үзенең чираттагы китабында чыгарган. Большинство людей, подавляющее большинство от советской власти получило очень много. Во всяком случае, человеческие условия. Татары очень не торопились ни в какую сторону. Только татары выпускали свою собственную газету. Газета «Кен» называлась, «День». Потом она 2 июля 2018 года, первый номер ее вышел, а через год, в 2019 году, уже она называлась «Тан», «Заря». Почему ее переименовали, я не знаю, сведений таких нет. Но в любом случае она проработала где-то до 21-22 года всего. Төбәк тарихы һәм данлыклы якташлар язмышын өйрәнү буенча Ульяновск татарларының бай тәҗрибәсе бар. 90-нчы еллар уртасында җирле язучыларның гына әдәби китаплары чыккан булса, яңа гасыр башында инде туган як татар авылы тарихына багышланганнар да күренә башлады. Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Бүген шуларның 31-е үз китапларын булдырды инде. Быел тагын 7 авыл паспортлы булыр дип көтелә. Киләчәктә дә ул башланган эш devamlı bulsun idi. Çünkü onları körkelmeyen şahıslar küp, kalar okugan sayın barda üzerinin okuşuyduların anlı baralar. Tarih kitabını çıkarı. İkinci iyi. 4-5 bertebegine ağır olmasa bir ondan da artık ağır o kitabını çıkarır. Arxivlarda oturuyor. Материал туплау. Өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе җитәкчелеге белдергәнчә, 1200 данәдә чыккан Сембер Ульяновск татарлары энциклопедиясенең күпчелек өлеше авыл мәктәпләренә, музейларга һәм барлык китапханәләргә дә таратылачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.